көн безнең 27 январь көненә билгеләнгән. Ленинградның 900 көнлек оборонасы Бөек Ватан сугышы тарихында иң героик сәхифәләрнең берсе. Шәһәрнең күп кенә кешеләре дошман һөҗүмен кире кагу операцияләрендә нә омтыла. Ирекле ярдәмчеләр сайлап алу комиссиясе аша 100 меңгә якын кеше туган шәһәрен сакларга теләк белдерә. Туктаусыз атышлар да, бомбага тоту да, ачлык, салкыннар да шәһәр халкын һәм аны саклаучыларның чыдамлылыгын сындыра алмаган. 1941-1942 елларның язы белән көзе Ленинград блокадасы тарихында иң хәвефле чор була. Шәһәрдә җылылык системасы эшләми. Шәһәр халкы җылылык системасы булмагач, агачлар, китаплар, дәфтәрләр яндырырга керешә. Шул айда йөзләрчә мең кеше туңып үлә. Шул исәптән бер яшькә кадәрле 5636 бер яшькәчә балалар да әлеге сугышта гомере өзелә. Коточкыч сынауларга карамастан, шәһәрдә административ, гыйльми учреждениеләр, поликлиникалар, балалар бакчалары, китапханәләр, типографияләр үз эшен дәвам итә. Фронт сызыгыннан нибары дүрт чакрым ераклыкта булган Киров заводы да блокада чорында үз эшен туктатмый. Унөч-ундүрт яшьлек үсмерләр фронтка китүчеләрне алыштырып станоклар каршына басалар. Ягъни инде менә безнең шикелле, менә безнең дә сезнең шикелле балалар станок каршына басалар, күз алдына китерегез. Алар хәтта олылар башкарган эшне олылар белән дә бер тигез дәрәҗәдә эшләгәннәр. Көз көне шторм аркасында кораблар йөрү шактый катлаулана. Шулай да баржа таккан буксирлар 1941 елның декабренә кадәр шәһәр янына кадәр килә ала. Күпмедер күләмдә азык-төлекне шәһәргә самолетлар белән китереп җиткерү мөмкинлеге була. Ладога күлендә боз озак туңа. Махсус төзелгән боз юлы буенча 22 ноябрьдә генә автомобильләр хәрәкәте башлана. Шәһәр өчен бу бик мөһим магистраль яшәү юлы дип исем бирәләр әлеге су юлына. Авылыбызда бүгенге көндә дә рәссамчылык, терлекчелек, игенчелек белән шөгыльләнүче аерым кешеләр бар. Ә инде унсигезенче гасырда авылда мәдрәсә ачыла. Унтугызынчы гасырда мәдрәсә өч агач бинадан торса, егерменче гасырда инде ул җиде биналы мәктәп һәм мәдрәсә комплексы итеп үзгәртелә. Әлеге мәдрәсә шәкертләр өчен милли мәгариф өлкәсендә зур үзенчәлекле урын алып торган. Алъяпкычлар бар менә. Ансы бабайның түбәтәе. Полотенце үзләре кул белән эшләгәннәр, шулай бит? Сукылган сөлге. Әйе. Кул белән эшләгәннәр, әйе. Ручная, ручная ткань. Давайте барганнардыр инде. Икәү булган инде. Монысы менә безнең морҗа бар иде бит инде элек. Биш инде ул безнеңчә әйтеп әйтсәк. Биш кырыена менә шулай итеп элеп куялар иде. Биш кырые монысы безнең. Укучы өстәлен күрәсез. Әле бу укучы өстәлен безгә Шакир Габделхак абый бүләк итеп тапшырды. Аның күршесендә Насыйр мәзин яшәгән. Ул инде репрессия елларында үзе авылдан киткән, ә өстәлне Габделхак абыйлар гаиләсенә бүләк итеп тапшырган. Кереп уку мөмкинлеге бар, өч телдә язылган, русча, татарча һәм инглизчә. Һәм инде аудиогид сөйләп тә бирә өч телдә безгә. Тыңлап карау мөмкинлеге дә бар безнең. Биредә инде безнең менә шушы мәдрәсәдә белем алган шәкертләрнең дәфтәрләре урнаштырылган. Шушы дәфтәрләргә язып укыганнар, соңрак инде әлеге дәфтәрләрне менә язучылар булып киткәннәр инде безнең менә биредә күрәсез, китаплар итеп тә үзгәрткәннәр. Әлеге дәфтәрдә 19 гасырның 90 елларында тәмамладык дигән язулар да бар. Биредә сез менә шәкертнең букчасы белән бөти күрәсез. Мәдрәсәгә реставрация ясаган вакытта әлеге букча белән бөтине шушы зданиедән, чормадан табып алдылар. Күрәсезме, сумкаларны үзләре ясаганнар, янга асып йөри торган итеп. Һәм инде бөти. Бөтине безнең шәкертләр шулай ук үзләре ясаганнар. Аны билгә бәйләп йөргәннәр. Хәзер инде игътибар итсәгез, аны муенга бәйләп йөрибез. Шулай бит?